Асылташ 2021 яшьтәр форумында катнашуга заявкалар кабул ителә башланы. 5-7 августта Елайыр районында планлаштырылган Сара үзенчәлекләрен студия кунактары оештыру комитетынан Айбулат Ямилов һәм Гайнислам Атаңгулов белән барлайбыз. Хәерле иртә, егетләр. Хәерле иртә, ихлас менән сәламләбез. Асылташ мәгариф форумы үзенчәлекләре турында тулырак һөйләгез әле. Әлбәттә, һөйләп китербез. Бұл форум 17 елдан эшләнә башланды инде. Люция Кагимовна Юлуева һәм Даян Султангужин, шулай ук Айгүл Хафизова улар бергә Асылташ брендын уйлап сыгаралар. Асылташ нимә аңлата инде? Урыс теленә тәрҗемә әйткәндә ул самородок була. Тимәк инде яшьтәр араһыннан әүзем актив яшьтәрне табып, улар менән эшләп, уларны инде Башкортстан өчен яхшы социаль проектлар башкарыр өчен табабыз һәм улар менән эшләбез. Шулай итеп Айбулатты таптылар һәм мине үз вакытында таптылар инде. Хәзер әүзем эшләбез, бына инде ярты ел икәүләп яшь якташлар берлеге ассоциациясының етәкчеләре булып торабыз. Таптылар дигәндә һөйләгез әле, Айбулат, ниндирәк проектлар, ниндирәк яхшы эшләр өчен ондай егетләрне кызлар табалар? Бұл проектта, бұл форумда түрлі проекттар, грантовый конкурс үткәрелә. Онда инде яшьтәр үз проекттарын безгә күрсәтәләр. Комиссияга, ул комиссия яхшы проектты выбирайды. Әйтеп китсәм, шул гитара батл проекты үтте. Ул инде Министерство молодежной политики и спорта кырында үткәрелде. 2019 елны һәм 2018 елны әлләсе конкурсы җиңүче булып шутланды һәм инде телевидениедә башкарылды ул. Әле заявкалар кабул итә башланыгыз. Быел ниндирәк темалар асыклана билдәлеме? Ниндирәк проекттар тәкъдим ителә? Темалар турында әйткебез килмәй әле, чөнки игълан хуңарак булыр. Хәзерге вакытта без нык итеп эшләйбез, бөтә командабыз менән һәм инде ул турында әйтеп китә алмайбыз. Әлеге сер хаклайды. Барур, әле бездә карап утырган тамашачылар нимәгә әзерләнергә тиештер, ниндирәк проекттар менән килеп, һезнең ошо корган Асылташка проекттар төрлечә, төрле темага була ала. Әлбәттә безнең комиссия төрле направлениедә караячак. Шуңа күрә нинди күңелдән нинди проект, шундый проект белән яшьтәр килергә тиеш. Кемнәр килә катнаша ала? 18 яшьтән 35 яшькә хәтлем яшьтәр катнаша ала безнең проектта. Асылташ группасында заявка тултырып, үзенең заявканы калдырып, безнең комиссия әлбәттә караячак, чөнки бу елны безнең 150 участникына катнашучыгына була алалар. Дүйім итеп әйткәндә, проекттар башкорт телен хаклауга һәм үстерүгә багышланһа, ул проекттар комиссия менән яхшы итеп каршы, яхшы итеп кабул итер дип уйлайбыз инде. Менә әле Айбулат үзенең проектын әйтте бит, ниндирәк проект килеп кушылган заманда, Гайнислам, һин ниндирәк проект тәкъдим иттең Асылташта? Асылташ Үз мисалыгызда һөйләгез әле, халыкта кызыксындыра ала. Әлбәттә, 12 елда, бабына 17 елда башкорт телендәге парламент дебаттар уенын Назгүл Галиева башлап җибәргән һәм инде 12 елда бөтә республика кимәлендә бу уеннар үтте һәм инде мине укытылсам Рәми Гариповтан шул дебаттарга җибәргән, чөнки мин ул гел бәхәс эшләп торганым. Һәм инде мин баргым килмәне һәм дусыман бардык та Өфө калаһында еңдек һәм инде республиканы еңгәндән һуң мин инде Асылташтың каләме астына эләктем дип әйтергә мөмкин иде һәм шул вакыттан минем өстендә эшләр шаналар. Ой, дип әйтергә ярый микән? Ярый. Әлбәттә, һәм шул вакыттан мин Асылташка эләктем, шулай ук яшь якташлар берлеге ассоциациясына шулай ук эләктем, бергә проекттар башкарабыз инде. Һәм эшләйбез бүгенге көнгә чыгылым. Бына инде 4 ел. Укытусыңа афарин дип әйтергә, рәхмәт әйтергә кирәк. Миңа мең рәхмәтлемен, чөнки үземдә таптым дип уйлыйм. Менә яшь якташлар ассоциациясы егет уларак һөйләгәндә, нимә менән шөгыльләнер, гомум әйткәндә, һәм бу ассоциациялар кемдәр тора? Бұл ассоциацияда біздің Башкортстан яшьтәре тора, һәрбер районда, һәрбер ук түгел инде 20-дән ашурак районда землячество, яшьләр берлеге эшләнгән һәм алар үз районда эшләйләр һәм Өфөлә эшләйләр. Безнең организация Өфөлә күбрәк эшләй, то есть без центр дип әйтсәк була, һәм инде төрле районда безнең яшьтәр эшләй. Нинди мероприятиелар үтә, ул төрле конкурслар, шул ук гитара батл,
Түрлі выездар, түрлі проекттар реализоваться. Мен де қошып әйткім келе, ненде проекттар дүйім етіп әйткенде, ненде проекттар эшләбедінде, бұл енді оқу яғымынан бәйлі, онан башқа спорт яқтан біз 6 спорт түрінен мероприятиялар, саралар өткірәді етінде, онан башқа біз тағылы профориентационный сығыштар түрлі райондарға эшлейді. Біз енді онда 10-11 класстарда еп, оларға өфіләгі университеттар тұрғанда сөйлейбіз, һәм Уфаға болған нендей мүмкіншіліктер бар, шуларды яшьтәргә еткерәбез, һәм олар аранан шулай ук атылтыштар әзерләйді. Яшьтәрдә, әүдем яшьтәрдә кызыксындырган бездер дип ышанабыз. 5-8 августта Елай районында оның йомгаклау сыгарылышы каралган. Әлегә без бәйләнеш тәсилләрендә тимәк Асылташ төркеменә заявка калдырабыз, шулай бит? Әлбәттә. Катнашыгыз яшьтәре. Бұл Асылташ форумы турагында оештырусы комитетынан Айбулат Ямилов менән Ганислам Атаңгулов безгә һөйләнделәр. Зур рәхмәт егетләр, уңышлы көн. Рәхмәт, һау булыгыз. Уңышлы көн.